Бу атнада мәктәп укучылары каникулда. Ялларын кызыклы һәм файдалы үткәрсен өчен мәктәп гимназиялар каршында да лагерьлар эшли башлады. Мәгариф һәм фән, яшьләр министрлыклары укучылар өчен төрле кызыклы чаралар оештыра. Шундый уңышлы проектларның берсе Татар балалар лидер мәктәбе. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган катнашучылар белән Алия Галиуллина да аралашып кайтты. Татар балалар лидер мәктәбен сәләтен камилләштерергә теләүчеләр көтеп ала. Араларында 3-4 ел рәттән катнашучылар да бар. Әмма ел сайын программаны үзгәртәбез, төрләндерәбез ди оештыручылар. Бу Татар балалар лидер мәктәбе инде 13-нче тапкыр үткәрелә, 2009 елдан бері үткәрелеп килә. Төрле төбәкләрдә безнең яшьләр оешмалары бар, автономиялар бар. Һәм киләчәктә дә менә шушы балалар да ниндидер үзләренә күнекмәләр алып, шушы оешмаларда эшли алсыннар, проектлар эшли алсын өчен без монда шундый белемнәр бирәбез. Делегатлар өчен атна дәвамында төрле лекциялар һәм практик дәресләр, түгәрәк өстәлләр, очрашулар оештырыла. Киләчәктә балаларның проектларын гамәлгә ашыруга ярдәм күрсәтелә. Безнең монда дебатлар, уза проект эшчәнлеге бар. Чараның максатлары яшьләр оешмаларында һәм берләшмәләрендәге актив татар балаларын барлау. Татарлар күпләп яши торган төбәкләрдә татар балалары белән эшләү өчен аерым үзәкләштерелгән тармак булдыру. Алия Галиуллина, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.